Ярдәм янәшә проектына Акбарс банк финанс ярдәме күрсәтә. Азык-төлек пакетлары Татарстан Республикасы Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы төзегән исемлекләр буенча таратыла. Проект кысаларында республика районнарында йөрүче КАМАЗ машинасы 3 май көнне Мөслимгә азык-төлек җыелмасы тутырылган тартмалар китерде. Бер үк вакытта Магнит җәмгыяте дә спонсорлык ярдәме күрсәтте. Һәрбер районга менә шундый ярдәм оештырыла. Бүген бу акция безнең районда без менә билгеләнгән категория гражданнарга без ярдәм күрсәтәбез. Волонтерлар белән берлектә. Бүгенге көндә безнең 291 менә шундый продуктовый наборлар кайтты. Безнең бусы республика хәрәкәте ярдәм янәшә дигән акция кысаларына һәм кичә үк безнең шушылай ук Магнит җәмгыяте хәйрәчелек күрсәтте. Бусы безнең 120 пакет, монсы безнең 4 балалы гаиләләргә ярдәм күрсәтеләчәк. Бүген без буларны барсында волонтерлар белән, авыл җирлекләр башлыклар белән шушыларны таратуны оештырабыз. Ул көнне авыл җирлекләре башлыклары, волонтерлар азык-төлек тутырылган тартмаларны аз киремле өлкәннәргә, 8 яшьтән олорак 4 балалары булган гаиләләргә тапшырды. Ярдәм коронавирус инфекциясына бәйле зыян күргән эшмәкәрләр һәм үз мәшгульләр гаиләләренә, аз киремле гаиләләр балаларына да адресланган иде. Biz инде иске карамалы авыл халкы исеменнән минем президентыбыз Рөстәм Нургалиевичкә менә шундый саллы, матур ярдәм күрсәткән өчен халыкка зур рәхмәтебезне җиткерәсем килә. Менә шундый язгы матур бәйрәм көннәрендә безнең инде мохтаҗ гаиләләргә бу бик матур ярдәм инде киләчәктә дә әле 3 тапкыр кабатлана дип өметләндерделәр. Инде киләчәктә нашайтыр безне авыр җирләр читләтеп үтеп, саулык сәламәтлектә яшәргә язсын. Республика җитәкчелеге старт бергән проект шул рәвешле бик күпләргә сөенечле мизгелләр бүләк итте. Азык-төлек тутырылган тартмалар күтәреп кергән волонтерларга һәркем рәхмәтле калды. Рәхмәт оештыручыларга, безгә китереп бирүчеләргә, безне онытмаган өчен барысына да рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Коронавирус инфекциясына каршы көрәш чорында катлаулы тормыш хәлендә калган һәм аеруча мохтаҗлык кичергән гаиләләргә ярдәм алга таба да күрсәтеләчәк әле. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.